Әгъузу билләһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Шушы тиз арада, инша Алла, пәйгамбәребезнең мөбарәк Рабиул әүвәл айлары башлана, Мәвлид ае башлана һәм бу хикмәтле, бәрәкәтле, изге айларның береһе, чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә хәзрәтләре Коръән Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Вә мә арсәлнәкә илля рахмәтел лил аләмин, Без һине бөтен дөнья әләменә рәхмәт, нур иттереп ибәрелдек. Шуңарга күрә бу изге айны бөтә дөньядагы мөселмандар бер изге ай дип кабул итәләр һәм пигамбәребезнен сиратын өйрәнәләр һәм Анын тормышын ибрәт итеп, мисал итеп үзләребезгә күнергә тырышабыз һәм балаларга шушы пәйгамбәребезнең һиратын өйрәтәбез, кабатлыйбыз. Һәм шулай ук Кыйссатул Әнбия китапларыннан пәйгамбәрләрнең, пәйгамбәребез хакында гына түгел, ә башка пәйгамбәрләрен дә искә алабыз. Аларның рухларына, хассәтән пәйгамбәребезнең рухына Коръән Кәримләр укыйбыз, догалар кылабыз. Бу иң хөрмәтле, изге йолалардан да дип әйтергә була. Һәм күп йөзләр еллап бу изге йолаларны безнең халыкта күнгән. Шуңарга күрә бу изге айга зур әһәмият бирелә һәм шулай ук төрле-төрле конференцияләр үткәрәбез һәм елышлар үткәрәбез һәм шушы елышта нәшидләр укыла һәм пәйгамбәребезнең кыссалары һөйләнә һәм тырышабыз гомумән алганда шушы изге айны төрле җирдә, төрле төбәкләрдә бер күркәм байрам иттереп байрам иттереп үткәрергә һәм шушы изге айның бәрәкәте аркылы пәйгамбәребезнең иң изге теләкләребезне теләп, догалар кылып һәм шушы үгет пәйгамбәребезнең үгет насыйхатларын халкыбызга, милләтләребезгә таратырга тырышабыз. Һәм шушы изге айлар мөбарәк булһа ине, хайырлы булһа ине вәм дәвамлы булһа ине. Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһү.